Тарихи еткерлерге соқшыл қараш Буа районындағы Ивашевларның утары көп йыллык тарих серлерін аша. Бірді декабристлар шырында яшеген ғайле заманында Ирақ Сібірге сүрілі. Хәзір бу йорт тарихи һәйкәлләр арасына кірі. Утарының тұрышын біздің ижад төркемдә күреп кайтты. Алпауытлар нәселеннән булган атаклы хәрби инженер Петр Ивашев, соңрак аның улы декабрист Василий яраткан зур йорт юк инде. Ивашев авылында туып үскән Александр Карунов бала чакта бу урында уйнавын хәтерли. Без үскәндә байлар йорты җимерелә башлаган иде инде. Аны акрынлап иштеләр, кирпечләрендә ташып бетерделәр. Шушы хәрабәләр арасында без балачага уйнап йөри идек. Бір фараз буенча бу җирләр Петр Ивашевка Екатерина патша тарафыннан бирелгән. Башка чыганаклар буенча ул Сембер губернаторының хатыны Вераның кызы аша. Алар янына еш кына аның улы Василий килә. Гашыйк кыз әнисе белән декабрист артыннан Себергә китә. Она приехала туда, он ее не узнал даже. Ул кайткач, әнисе кызын кияүгә бирергә рөхсәт итә. Туй ясыйлар, балалар да туа. 30 яшьтә Камилла бала тудырганда вафат була. Василий Ивашевның гомере 1 елдан соң өзелә. Алар икесе дә Туринскида җирләнгән. 1856 елда император Александр II гаиләгә дворян исемен кайтару турында указ чыгара. Хәзер Ивашевлар паркы табигать һәйкәле булып санала. Территория Татарстан экология һәм табигый байлыклар министрлыгы реестрына кертелгән. Здесь строить нельзя. Бирдә чисталык тәртип урнаштырылды. Бу урында бернинди корылма зергә дә рөхсәт юк. Мондагы чисталыкны Зия буйлары тыелгы хезмәткәрләре күзәтеп тора. 1 ел элек Буа драма театры утарның мәдәни киңлеге дигән халыкара театр фестивален оештырды. Ивашевкада танылган мәдәният эшлеклеләре, артистлар булды. Киләчәктә бергә туристларны җәлеп итү фикере бар. Алия Галиуллина, Камила Мусина, Илнур Кадыров, Татарстан яңалыклары, Буа районы.